Selam dostlar. Сәлем, хөрмәтле тамашачылар. Альбина апа, сезгә хәзер еш интервью бирергә туры киләдер. Ә менә сездән алынган иң беренче интервьюны хәтерлисезме? Хәтерлим, мин мәктәптә укыган чакта Сөембикә журналының журналистлары миннән интервью алдылар һәм ул чакта Сөембикә журналының тышлагында минем фотографиям чыккан иде һәм бу гомерлеккә, истәлеккә миндә калды һәм мин моның белән бик горурландым. Бик кызык булган Альбина апа. Бүгенге әңгәмәдә истә калырлык булыр дип уйлыйм. Башлыйк тизрәк. Әйдәгез. Теләк кенә булсын, акча эшләргә мөмкин менә мәктәптә укыган чакта да. Эфирда тамчы тапшыруы һәм сезнең белән бүген мин Мөхәммәд Альбина. 4 тел белергә тиешбез. Біз монда Татарстанда яшәүче гаиләләр, кешеләр, Бөекбританиядан килгән укучылар, алар бик педант. Алар менә дәрес алдыннан ботинкасын чистартып монда. Америкадан килгән укучылар, алар гадирәк, аларның джинсы иркенрәк тоталар. Гелтеге Макдональдстан Кока-Кола алып дәрескә керәләр. Сезнең кебек депутат булыр өчен эшне нәрсәдән башларга кирәк? Сәлем һәммәгезгә дә эфирда калет тапшыруы һәм бүген бездә кунакта Альбина Насырова үзе. Хәерле көн, исәнмесез? Альбина Насырова нәрсәгә тотынса, шуны булдыра алучы тәвәккәл һәм үзенә шикләр куймыйча дөньяны ачарга өйрәнергә тырышучы кеше. Аны күпләр тамчы мәдәният дөньясында тапшыруларның алып баручысы буларак та хәтерлейдер. Альбина Баласити мультилингваль балалар бакчалары һәм Кембридж халыкара мәктәбе булдырган кеше, җитәкчесе, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты. Мин бик шат, Шаян ТВ-га гел шул хәтле зур теләк белән киләм. Яңа очрашулар, яңа танышулар. Бик яратам сезне. Бу бит шундый шит җир түгел, Альбина өчен ул бит телевидение. Кашан телевидениедә беренче чыгышың кашан булган инде телевидениедә? Шулай ук сезнең кебек 2нче татар гимназиясендә укыдым. Ул 6нчы сыйныфта укыганда мәктәп. Хәтерлисеңме беренче менә язылуны ничектер инде? Әйе, әлбәттә, шул хәтле мин бит ул чакта телевидениедә беренче тапкыр ишеттем ул рекламаны. Алып баручыларны эзлиләр, әйе, шундый кастинг уздырылачак. Без Северный поселок дигән бистәдә мин яшәдем. Безнең инде авыл чагында шулай бит күршеләр, мин барлык күршеләргә сөйләп бетердем. Иптәшләр, мин телевидениедә эшләячәкмен. Карагыз, телевидениене менә тиздән сез мине күрәчәксез дип. Мин шул хәтле хыялланган идем, шул хәтле зур теләк белән килгән идем һәм менә хыяллар чынга аша. Һәм телевидение мәктәбе чыннан да миңа бик күпне бирде, бик күпкә өйрәтте. Шуңа күрә сезнең өчен мин бик шат. Исәнмесез, малайлар һәм кызлар, эфирда тамчы тапшыруы һәм сезнең белән бүген мин Мөхәммәд Альбина. Ләйсән син ни өчен укыйсың? Белем алыр өчен яисә билгеләр өчен? Менә син гашык булганың бармы? Минем бик күп тапкыр. Җәй минем иң яраткан фасылым, чөнки җәй көне үрдәк кебек чупылдатып су кыйнарга була. Әйтмә. Биюченең итәге би кыскара, биючегә сез әйтмәгез, би устара. Тапшырубыз ахырына якынлашты. Безгә хатлар язарга онытмагыз. Шуңа күрә безнең адресыбыз Казан шәһәре 42 0095, Шамил Усманов урамы 9нчы йорт. Мәктәптә укыганда кем булырмын дип хыяллана идегез? Мин сезнең кебек яшьтә иң беренче хыялым булган иде балерина булу. Аннарысын театрда, сәхнәдә үземне күз алладым һәм актриса буласым килде. Хәтта үз вакытында мәктәпне тәмамлагач, театр училищесында 1 ел укып алдым. Аннарысын инде Казан федераль университетына, филология факультетына кирдем. Һәм мин бүгенге көндә үземнең әти-әниләремә бик рәхмәтлемен, чөнки алар миңа ничек дип әйтәләр, кая барасың килә, шунда бар, теләгән эшең белән шөгыльлән. Әлбәттә, дәвәти бик шат булмады, минем актриса булу теләгемә. Әмма дә ләкин юк, барма дип андый сүзләрне мин ишетмәдем. Һәр вакытта
бар, жеңәсең, біз сиңа ышанабыз. Анарсың менә университетта укыганда Америкаға бару мөмкинчелеге туды. Work and Travel деген проект бар. Шулай бит хәзер инде анда да инде башта дәват әйткәнде, ничек инде син анда шул хәтле еракка барасың эшләр өчен, нәрсәгә кирәк инде ул сиңа? Бер үзең. Мен әйтәм, менә мин анда пицца сатачакмын, дәвәти акча эшләячәкмен, инглиз телен яхшырак өйрәнәчәкмен. Гаҗәпләнделәр инде гаиләдә. Әмма дә ләкин ярый, әгәр дә бу синең хыялың, теләгең барып кара, һәм бу бик шәп. Чөнки бармасам, кірмәсәм мин ул театр училищесына, мин аның нәрсә икәнен аңламас идем. Барып карадым, мин аңладым, бу минем өчен дөрес юл түгел, ләкин бүгенге көндә дә мин шул мәдәният дөньясында эшләгәндә, менә ул театр дөньясына минем гашыйк булуым, һәм менә ул кешеләр белән, артистлар белән танышуым, аралашуым шулай бик вакытлы, бик кирәкле булып чыкты. Шуңа күрә мин шулай дип уйлыйм, тормышта нинди генә шөгыль белән шөгыльләнмәсәгез дә, ул аның кирәге чыга. Альбина, а ни өчен балерина иде, кая һәм ни өчен актриса ул каяндырсын балетка барган идең, каян күрдең? Минем әни шулай ук иҗатка гашык кеше һәм мине кечкенә яшьтән, менә 3 яшьтән мин сине беренче опера һәм театрына алып барып, Жизель балетын күрсәттем ди. Иң беренче һәм аннарсың мин теге бик эмоциональ бала булып үскәнгә, әни әйтә, без синең белән театрга барабыз, спектакль карыйбыз, кайткач теге тыныч кына йоклап китсен өчен бала, ул миңа әйтә иде, барлык күргәннәреңне, эмоцияларыңны, кичерешләреңне рәсемгә сал дип әйтә иде. Һәм мин рәсем ясый идем, менә ул балериналарны, һәм бүгенге көнгә хәтле ул минем бар, ул рәсемнәр бик кызык. Театр, әлбәттә, ул яктылыкка илтә. Театрга йөрергә кирәк. Мин үземнең ирем белән дә театрда таныштым. Шуңа күрә театр дөньясына мин бик хөрмәт белән һәм бик якын. Итәсең, кызык, Смит хәзер мәгариф өлкәсендә син әниң өчен педагог икән, кара, күргәннәреңне шулай яса дип нинди матур имен, нинди матур тәрбия. Менә каян килә икән. Әни минем укытучы, ул гомер буе укытучы булып эшләде һәм бүгенге көндә дә булачак укытучыларны тәрбияли. Ул Казан дәүләт федераль университетының профессоры һәм әлбәттә миңа аның ярдәме менә беренче балалар бакчасын ачканда бик кирәк булды һәм ярдәм итте ул миңа. Һәм менә күрәсезме, тормыштыр инде бу. Үземнең беренче балаларым тугач, ничектер мине театр дөньясыннан, мәдәният өлкәсеннән мәгариф өлкәсенә тарта башлады. Һәм инде анда эшли башлагач, мин аңладым, бу шул хәтле минем дөньям, миңа монда күңелле, миңа монда кызык, һәм мин монда үсәсем килә. Һәм шул ук вакытта мәгариф дөньясында да ул театр белән элемтә дәвам итә, телевидение белән дәвам итәбез. Чөнки безнең балалар бакчаларында һәм безнең Баласити мәктәбендә телевидение мәктәбе эшләп килә. Һәм без дә үзебезнең укучыларыбызга журналистика, яшь журналистлар әзерләү программасын алып барабыз. Шулай ук менә Шаян ТВ белән нык элемтәдә һәм минем дә шундый зур хыялым, минем дә балаларым менә шушы телевидение мәктәбе, сәхнә мәктәбе аша уссыннар иде дигән теләгем бар. Һәм театр дәресләре алып барыла. Безнең мәсәлән Миләүшә Наиловна Шәйхутдинова, халык артисткасы, безнең Камал театрының актрисасы, мин аны бик хөрмәт итәм. Ул безнең балалар өчен ул дәресләрне алып бара һәм спектакльләр куялар, конкурсларда катнашалар. Миңа калса, һәрбер бала әлбәттә сәхнәгә чыгып, нәрсәдер ничектер чыгыш ясарга тиеш. Һәм ул, беләсезме, бик кирәге чыга. Министр буласыңмы, кем булсаң да, сәхнәгә чыгып, син үзеңне тыныч тотасың икән, син аңлыйсың икән. Мин хәзер тамашачыны күрәм, аңлыйм. Хәзер мин сезгә курыкмыйча үз фикеремне җиткерә алам. Һәм бу бик мөһим. Шуңа күрә бу практика аша гына уза. Гомереңдә беренче тапкыр чыгасың икән, анда калтырап, сүзләрне онытып китәсең, шулай бит. Әгәр дә син еш чыгасың сәхнәгә, инде ул сиңа гади рәхәт булачак. Шуңа күрә сәхнәгә чыгарга курыкмагыз. Сәхнә ул бик яхшы тәрбия. Альбина апа, сезнең кебек депутат булыр өчен эшне нәрсәдән башларга кирәк? Менә депутат булуы төп хыялым булмады. Ул үзеннән үзе килеп чыкты. Миңа калса, кешеләрне яратырга кирәк.
кешеләр белән аралаша белергә кирәк һәм менә ул аралашудан ничектер тәм табырга кирәктер. Чөнки депутат ул беренче чиратта ул халык белән аралашучы кеше. Халыктан килгән проблемаларны ишетеп, үз вакытында ярдәм кулын суза белергә тиеш. Шулай бит. Шуңа күрә депутат булуы авыр түгел. Әлбәттә, мин менә ышанам, бәлки еллар узгач, сезнең арагызда да киләчәк депутатлар булачак. Бу бик яхшы, шулай ук бу инде ниндидер менә шундый минем яңа опыт диргә кирәк, шулай бит. Моны да узарга кирәк. Мин бик шатмын, чөнки мин мәгариф өлкәсендәге программаларда катнашам һәм бүгенге көндә менә безнең Татарстаныбыз өчен мәктәпләрдә укытучылар өчен нәрсә эшләргә кирәк, тагын да мәгариф өлкәсе үссен өчен безнең Татарстаныбызда. Һәм сез бит бик яхшы беләсез, бүгенге көндә дөнья шундый тиз үзгәрә. Мәгариф өлкәсендә дә үзгәрешләр бик тиз алып барыла. Без инде үзебезне, миңа калса Татарстан ул шундый инновацион безнең регион. Без һәр чакта да алдан булырга тиешбез һәм бер адым алга барырга тиешбез. Шуңа күрә мин үземнең миссиямны күрәм, менә Татарстан өчен чит илләргә кая барсам да, мин бик кызыклы проектларны күрсәм, аларны сөйлим һәм үзебезнең укытучыларыбыз белән, республика укытучылары белән аларга аңлатырга тырышам, үзебезнең практика белән бүлешергә тырышам, чөнки бүлешмичә бу дөрес түгел. Һәм менә шулай аралашып, бүлешеп, укытучылар сообществосы белән тыгыз аралашып яшибез һәм мин моның белән бик горурланам. Хәзерге вакытта менә нәрсәгә игътибар итәргә кирәк күбрәк менә балаларга, укучыларга, үзләренә дә һәм аларның әткәй-әниләре колагына да бәлки нәрсә кайсы юнәлешләрдә күбрәк алып барыргамы? Менә телләр өйрәнүгә күбрәк игътибар кирәк. Менә тагын нәрсәләргә менә сезнеңчә? Телләр өйрәнү, мин һәр вакыт әйтәм, бик кирәк. 3 тел белү минимум, 4 тел белергә тиешбез. Без монда Татарстанда яшәүче гаиләләр, кешеләр, яшьләр, чөнки бүгенге көндә 2 безнең дәүләт теле, татар теле һәм рус теле, инглиз телен белмәгән кеше бүгенге көндә 100 елга артта калган дигән сүз. Инглиз телен бик яхшы белергә кирәк. Һәм 4нче тел, ул инде җиңел биреләчәк, чөнки инглиз телен яхшы белсәң, башка телләр тагын да яхшы бирелә. Бездә, мәсәлән, Кытай телен, испан телен өйрәнәләр балалар. Һәм сез иртәрәк башласагыз, шул хәтле тизрәк өйрәнәчәксез. Ярый, мин теге университетта укыганда әле өйрәнермен дип калдырмагыз, мәктәптә. Хәзер бит шул хәтле күп мөмкинчелекләр, онлайн мәктәпләр, шунда укырга була. Бик күп. Шуңа күрә YouTube'та, интернет аша чит ил дусларын табарга була. Һәм нихәтле күп телләр, мәдәниятләрне сез беләсез, шул хәтле күбрәк сез белем алачаксыз. Мин менә инглиз телендә бик күп кызыклы мәгълүматлар алам. Һәм миңа еш кына коллегалар әйтәләр: "Каян сез менә моны белдегез? Шундый кызык идея, моны сез үзегез уйлап таптыгызмы?" дип миннән сорыйлар. Мин әйтәм: "Юк, үзем уйлап тапмадым. Мин бит менә Америкадагы, Бөек Британиядагы мәктәпләр белән, укытучылар белән аралашам һәм алардан идеяларны алам." Һәм менә барлык кешеләргә дә шундый, ничек дип әйтим, теләгем, шундый девиз дип әйтергә кирәк. Халык арасында, бөтен дөнья күләмендәге проектларны карарга кирәк. Бүгенге көндә гомумән хәзер менә глобаль бик инновацион мәктәпләр, башка илләр, Сингапур, Кытай, Америка, Англия, андагы хәзер методикалар нәрсә турында сөйли. Яшьләр бик акыллы. Һәм алар безгә, укытучыларга, мәгариф өлкәсендә эшләүчеләргә, бу безгә ни өчен кирәк дигән сорауларны еш бирә башладылар диләр. Шулай бит, сез килешәсезме? Без дә менә аны мәктәптә, минем улым да сорый: "Әни, нәрсәгә бу миңа кирәк? Мин бит ансыз да бик шәп моны аңлый алам һәм Андый профессияны сайларга җыенмын. Сайларга җыенмын дияргә кирәк. Шуңа күрә менә белмәсәм дә бик яхшы. Син бит белмисең, әни, синең бит бар да яхшы. Шуңа күрә нәрсә дип әйтәсем килә. Бүгенге замана укытучылары менә тормыш белән бәйләргә тиешләр, практика белән. Менә бу теманы белсәк, менә физикада мәсәлән, шул химиядә
Менә бу сиңа тормышта кирәге чыгачак дигән сораулар белән һәм гомумән дәрескә керер алдыннан укытучы менә бу сорауны үзенә бирергә тиеш. Ешрак укучылардан без сорарга тиеш, без ни өчен син мәктәпкә йөрисең? Ни өчен йөрисең? Вакыт уздырыргамы? Яңа ниндидер белем алу, ул бит инде дөресен сорасаң, белем алу өчен генә йөрмибез бит без мәктәпкә, шулай бит. Аралашу өчен, дуслар табу өчен, тагы нәрсә өчен без мәктәпкә йөрибез, дуслар? Сез мәктәпкә нәрсә өчен барасыз? Белемләр алыр өчен, йөгегә әзерләнергә. Менә шулай тагын. Дуслар белән күрешергә, алар белән сөйләшергә. Әйе. Сезгә рәхәтме соң мәктәпкә теләп йөрисезме сез? Монда икенче гимназия татар балалары бик әдәпле. Бу бик яхшы. Әгәр дә укучы теләк белән йөри икән, һәм чыннан да һәрбер мәктәптә узган вакытыннан ниндидер кызыклы файда ала икән, яңа белем ала икән, бу бик шәп. Инде миңа әйттеләр, бу кирәк, шуңа күрә мин монда һәр утырып торам, аннары соң чыгып уйнайм дигән уйлар белән яшәү бу инде дөрес түгел. Чөнки вакыт бик кызу, күрәсезме? Бүген менә шулай инде без сезнең белән кайчан күрешәчәкбез белмим, күрешкәч сез инде бәлки театр училищеларында укып бетереп сәхнәләрдә чыгыш ясаячаксыз. Шуңа күрә алдан ук уйларга кирәк, нәрсә, кем буласым килә, кем нинди бүгенге көндә менә мин һәр карыйм, яшьләр шул хәтле иртә бизнес белән шөгыльләнә башлыйлар. Шулай бит. Һәм чөнки бөтен мөмкинчелекләр бар. Укуны бетереп, аннан соң 5 ел университетын тәмамлагач кына мин эшли башлармын дигән уй дөрес түгел. Бүгенге көндә мәктәптән башлап сез эшли башлый аласыз. Миндә, мәсәлән, үз мисалымда безнең бер дус гаиләбез бар, ул 11нче сыйныфта укый хәзер, һәм аның үзенең бренд кием чыгара, Too Young for You дип атала. Карагыз, һәм ул бүгенге көндә Россия күләмендә бик зур күләмдә сата үзенең киемнәрен, бик матур. Һәм инде Америка рыногына да чыга. Күз алдыгызга китерәсезме? Ул әле мәктәптә генә укый. Һәм ул дизайнер буласы килә, Англиягә барып укыйсы килә, ләкин ул инде менә шушы яшьтән алып үзен, ничек дип әйтим, акча, бизнес барысына да белә һәм менә бик яхшы үз юлын тапты инде дияргә кирәк. Блогерлар шулай бит, инде блогер булып акча эшли башларга мөмкин, бу бик җиңел һәм бик кызык дип әйтергә кирәк. Төрле өлкәдә, шуңа күрә кем сата, кем нәрсә эшли, шуңа күрә уйланыгыз, эшли башларга мөмкин. Журналистика өлкәсендә без мәсәлән мәктәптә укыганда мәкаләләр Ялкын журналына яза идек, безгә Ялкын журналы түли иде. Бу бит бик шәп. Мин хәтерлим. Мин укып барадым Ялкынны. Әйе, шуңа күрә теләк кенә булсын, акча эшләргә мөмкин менә мәктәптә укыган чакта да. Ну менә барыбер кемнәрдер шулай бик тәвәккәл һәм үзенә нәрсә кирәк икәнен бик тыя, кемнәрдер әлбәттә бөтенләй югалып калырга мөмкин. 11нче классны тәмамлаган вакытта да менә ничек аны белергә икән, үзеңнең юлыңны ничек дөрес табырга икән? Барыбер, ничек дип әйтим, минем дә дусларым бар иде. Шул хәтле тыныч, тыйнак, хәзер шул хәтле ачылдылар, алар театр училищеларында да укымадылар, ләкин хәзер, ничек дип әйтим, шулай ук бик модная тенденция дияргә кирәк. Вебинарлар алып баралар, психолог булып киттеләр, һәм инде халыкны өйрәтәләр ничек дөрес яшәргә, үзеңнең хыялыңны ничек дөрес табарга. Шуңа күрә монда бик теге игътибарлы булырга кирәк һәм һәр вакыт нәрсәдер эшләп карарга кирәк. Эшләп карамасагыз, әлбәттә бер нәрсә дә килеп чыкмый. Нәрсәдәндер башларга кирәк барыбер. Эшләп карагач, аннары соң инде бер тапкыр булып чыкмады, 2, 3, 4, 5 тапкыр сайлап алсагыз да, мәсәлән, ул туры килми. Әмма дә ләкин 10нчы тапкыр сез аңлаячаксыз. Менә бу минем өлкәм, бу миңа кызык һәм мин монда үсәсем килә. Шуңа күрә карагыз төрле өлкәләрне. Печали все оставь за спиной и вперед идти с гордой головой. Мы храбры и сильны, мы все те, кем быть должны. Это мы, смотри, мы уже идем. В этом ритме вместе путь найдем. Будь смелее и
Париж. Вместе мы узнаем жизнь. Это мы. Альбина апа, телләрне өйрәнгәндә безгә нинди ысуллар, берәр нинди тәкъдимнәр бирә аласызмы? Иң эффектив юл телне өйрәнү өчен ул сөйләшү практика. Һәм бүгенге көндә менә әгәр дә сезнең укытучыларыгыз шулай карточка алып, посмотрите на эту карточку. This is a cat. How to translate the cat? Cat это что? Это кошка. Менә шулай итеп укытсалар, дөрес укытмыйлар. Сез әйтә аласыз. Безгә Альбина апа әйтте, бу эффектив түгел. Бер укытучы инглиз телен укыта икән, ул бары тик үзенең телендә генә сөйләшергә тиеш. Бөтенләй беләсезме, сез аңламыйсызмы? Дәрескә керде инглиз теле укытучысы, ул сезнең белән бары тик инглиз телендә сөйләшергә кирәк. Менә ул бүгенге көндә менә бу методика иң эффектив. Беренче тапкыр аңламадың, атна, айлар уза, аннарысын безнең колагыбыз күнегә ияләшә һәм без инде әкренләп аңлый башлыйбыз. Шуңа күрә, әгәр дә сез инглиз телендә фильмнар карыйсыз икән, бик яхшы, яртысын аңламыйсыз, субтитрны укып барасыз, нәрсәдер аңларсыз, шулай бит. Мин бик тәкъдим итәм сезгә ниндидер дуслар табырга, инглизчә сөйләшүче. Америкада бик күп яшьләр, сайтлар кая танышырга була, шулай бит. Һәм гомумән Америка халкы ул бик ачык, чөнки толерант дияргә кирәк. Син хаталар белән язсаң да, теге произношениең дә дөрес булмаса да, алар гел әйтәчәкләр сиңа бик яхшы, шәп булдырасың дияргә кирәк. Шуңа күрә дусларыгызны тапсагыз, бу бик шәп булыр инде. Практика. Чит илгә бару, чит илдәге лагерьларда булып кайту бик шәп. Менә әйтәмеш мин ул Америкада беренче тапкыр баргач, ул 3 ай Америкада яшәү шул хәтле эффектив булды. Шул хәтле мин аңладым, телемне яхшырттым. Шуңа күрә чит илдәге носитель языка дип әйтәбез инде, алар белән аралашу бик эффектив. Шуңа күрә баласыцыга менә әле Альбина килә иде, шундый мәшәкатьләр белән телефонда сөйләшеп, Сьюзанны китерергә. Минем монда Майкллар, Сьюзаннар бөтен дөньядан чакырабыз. Әйе, безнең Англиядән, Америкадан, Австралиядән, Канададан киләләр бу ел укытучылар. Һәм әлбәттә, менә ул халыкара бөтен дөньядан җыелган укытучылар, алар үзләренчә укыталар. Атмосфера бөтенләй башка мәктәптә, чөнки һәрбер илдә һәрбер ил кешесе үзенчәлекле, шулай үз мәдәниятен алып килә. Шуңа күрә, мәсәлән, инглизләр, алар инглиз теленнән укытучылар, алар Бөек Британиядан килгән укытучылар, алар бик педант. Алар менә дәрес алдыннан керер алсалар да теге ботинкасын чистартып, монда. Шул хәтле һәр вакыт алар галстук, рубашка бик матур иттереп киенеп йөриләр. Америкадан килгән укытучылар, алар гадирәк, аларның джинсы иркенрәк тоталар. Алар гел теге Макдональдстан Кока-Кола алып дәрескә керәләр. Мин инде күпме тапкыр әйтәм, алып куегыз инде, сез бит мәктәптә, балаларның да ашыйсы килә, картофель фри һәм башка. Без Казанга килгәч, монда хәзер нитәбез диләр. Җитми аларга менә ул гамбургерлар белән ашау. Безнең бит мәктәптә дөрес туклану. Алар да безгә җитми, менә ул углеводлар, ярый әле Макдональдслар, KFC-лар бар сезнең Казанда диләр. Аларның үзләренең менталитет, алар менә яраталар шулай тукланырга, иртән, обедка, кич, төнне гел гамбургер ашыйлар инде. Бу аларны ничек кабул итәм, менә укытучылар белән ничек рәвәләнәсез? Бик шәп, алар менә американнар там give me 5, hello, на ты. Син дип сөйләшәләр, шулай бит. Бик эмоциональ, бик ачык, шуңа күрә балалар бик ярата. Һәм тагын бер бик яхшы ягы бар. Безнең Рәсәйдә күбрәк укытучылар кемнәр? Хатын-кызлар, шулай бит. Башка илләрдә ир кеше өчен бу бик шәп, бик ихтирамлы профессия булып санала, хөрмәтле профессия булып санала. Шуңа күрә мин үзебезгә чакырганда ир кеше укытучыларны чакырга тырышам. Һәм бу нәрсә дип әйтим, балаларга да бик ошый, күңелле, коллегаларыбызга да, хатын-кыз коллегаларыбызга да күңеллерәк булып китә укытырга, шулай бит. Һәм менә безнең шулай теге мәктәбебездә рус телендәге укытучылар күбрәк хатын-кызлар, ә инде инглиз телендә укытучылар, алар барысы да ирләр. Аларга барысына да бик ошый безнең Татарстаныбыз, Казаныбыз. Алар әйтәләр, теге яңгырлар ява башлагач, бу безгә Англияны, Лондонны хәтерләтә диләр.
бик игътибарлы һәм яраталар Татарстанны. Сездә бик шибәр кызлар диләр. Ират укытучылар, алар әйтәләр, гаҗәп, сездә хатын-кызлар чыннан да күбрәк. Алар аны күрәләр, сизәләр һәм искиткеч матур кызлар ди. Татар кызларына гашык булалар барысы. Шундай рәхәт булды бу тапшыру. Һәм менә мин Альбинада утырган нидер җылылык килеп тора синнән. Син ничектер менә шауып йөри торган кеше бит депутатлыкта, бу бизнес дип әйтгәндә бас. Кеше бит барыбер теге кырыслана, ничектер бары үзгәрә. Син ничектер шундай җылылыклы инсаклап кала алгансың. Кырыслана башласам, языгыз Инстаграмга. Альбина, син бик кырыс күренәсең дип. Юк, ничектер йомшак шундай чын күңелдән эшләгәнең синең күренә. Һәм бу бик мөһим әлбәттә. Рәхмәт сиңа бик зур. Бик зур рәхмәт чакырганыгыз өчен. Мин бик шат сезнең белән танышырга. Һәрберебезгә дә бүгенге безнең тапшыруны караучы тамашачыларга да иң изге теләкләр, хыялларыгыз чынга ашсын, хыялланырга кирәк һәм бары тик уңышлар телим һәрберебезгә дә. Бүгенгә калып тапшыру тәмам. Хушыгыз. Альбина апа, ничек сезгә бүгенге әңгәмә? Булат, миңа бик ошады. Мин беренче чиратта сезнең белән танышуыма бик шатмын. Гомумән, яшьләр белән аралашу ул үзенә күрә бик рәхәт. Әгәр дә сезне илһамландыра алсам, инде бу икләтә бәхет. Альбина апа, бик зур рәхмәт сезгә. Сез чынлап та текә кеше. Сезнең белән әңгәмә дә бик кызык булды. Рәхмәт сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт бу шәп бәя. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.